Фермерның оңганлыгы оның ихатасына ояк басу белән күзгә ташлана. Авыл җире булуга карамастан чип-чиста ишек алды. 6 баш мөгезле эретерлек 2 дистәгә якын сарык тота илдар. Эшләү башлау минем кинәт кенә килеп чыкты. 10нчы елда үзе бишеңне асрап эшләп караган 20 гектар җирдә. Нарсын 11нчы елда техникаларын һәм җирләрен тәкъдим иттеләр дә, мин шуларны бурычка алып, әкренләп шулай фермер булып киттем. Һөнәре буенча райондашыбыз математика укытучысы. Фермер хуҗалыгын булдыру турында ул авыл җирлеге башлыгы булып эшләгән чорларда ук уйлана башлаган. Грант акчасына трактор алып, соңрак техниклар сонын тагын да арттырган. Бүген хуҗалыкта Нива комбайны, ДТ, МТЗ, ЮМЗ тракторлары, бик күп сонда тырмасы, күлтәе, чәчкече һәм җир эшкәртү өчен кирәк булган башка төр тагылма агрегатлар исәпләнә. Бүгенге көндә 150 гектар җирем бар, аның 30 гектарында күп еллык белән һәм 120 гектар чәчүлек җирләрем. Күпчелек арпа будай үстерәм. Борчак җирне сыйфатлый дигән пар белән эшләгәнче борчак үстерәм. 150 гектар пай җирендә Илдар елда арпа, бодай, борчак кебек бөртекле хузаклы культуралар үстерә. 30 гектары исә күп еллык үлән мәйданнары. Узган елга карый, быел уңыш мулдан булды ди фермер. Бөртекле культуралар ихатадагы малларны ашату өчен генә түгел. Җирлектәге кошчы фермерларда терлек азыгы сыйфатында аны бик теләп сатып ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.